Республикала башкорт милли кийими осталар өсөн тамга халыкара конкурсы элган этилди. Хаумыгыз эфирда интервью тапшыруу студияда Гүлсүмә Иштанова. Программабыздын кунагы Республика халык ижады үзәгенең бүлек итәкчесе Гөлгүнә Баймардина. Гөлгүнә Вәлитовна, хаумыгыз. Хаумыгыз. Шулай итеп, халыкара конкурска старт берилди, игълан ителди. Бурыстар һәм максаты турында әйтеп үтәйек. Бул конкурста кемдер катнаша ала? Гомумән, мына бул бәйге халык ара кимәлендә башкорт киемен тегүсе осталар арасында беренче тапкыр оештырабыз. Ләкин әйтергә кирәк, без ошо эштә Республика халык ижады үзәгендә күптәннән алып барайнык. Селтәр дигән 2017 елда, әгәр исләһәләр, анда баш киемнәрендә шулык түшелдерлекләрдән төрле төрҙәрен эшләү бәйгеһендә үткәргәнлек. Менә шундай халыкара кимәлдә был безнең беренче тапкыр эшебез инде. Шунлыктан әйтергә кирәк, менә кемдер милләтенә карамай, кемдер башкорт киемен күтәрә, тергезә, уның традицион булган, әйтергә кирәк, вариантын, шул реконструкция дип әйтәбез инде. Менә шуларны, шул эштәр менән булыша, башкорт киеме осталарын бөтәһендә сакырабыз. Әлбиттә, 18 яшьтән, өлкәнрәк яшьтәгеләрдә яшь чикләмәйбез инде. Чөнки әйтергә кирәк, менә шулык Әбиәл районында Сәхибә дигән апай, ул менә 90 нисә яшьтә, ул һаман да кул эше менән була. Без шуның өчен яшь чикләмә куйманык. Нисә яшькә хәтлем хәлләреннән килә, бөтәһелә барыһыла катнаша ала. Димәк, яшенә һәм милләтенә карамайса һәркем катнаша ала. Әмма ул башкорт киемен булдырырга тиеш. Төп талап нинди конкурсантларга? Әлбиттә, төп талап ул безнең башкорт милли киеме булдырырга тиеш. Һәм буның эчендә без 5 номинация караганбыз. Беренче уның башкорт киеме ул реконструкция, менә нисек булган боронго кием. Боронго кием. Уның һәрбер тегелеше, хатта кулдан әйтергә кирәк, һәрбер материалы боронго булырга тиеш. Гомумән боронгосага әйтергә кирәк, якынлаштырып эшләнелгән, боронгосаны күсереп эшләнгән кием өлгеләре һәм аксессуарлар дип әйтәбез инде булырга тиеш. Бында бөтә комплекслы карала. Икенче номинация ул хәзерге заман киеме, ул автор киеме. Менә хәзер офисларга киергә, шулык эшлекле, әйтәйек, килешүләргә киеп барырга, гомумән кунактарга ла киергә дип әйтергә кирәк, төрле байрамнарга, шундай классик рәвештәге, менә һез киәһегез бит костюм, без алабыз бит инде. Шулык классика булган шуларда ниндәйдер менә авторлык әйтергә киеме булдырылган офис кимәлендә киергә. Димәк, заманса кием популярлаштыру милли биҙәктәрҙе. Әйе, милли биҙәктәр кулланып, әйтергә кирәк, уның положениеһын караһалар бөтәһелә аңлашыласак. Өченчеһе ул безнең балалар киеме. Ул да традицион. Чөнки без балалар киеменә бөтенләй игътибар әле юньләп итүселәр юк. Балалар киемен тегүселәр дә юк. Һәм табу да проблема балалар өсөн милли кием. Балалар өсөн берәй байрам эшләйин тиһәң, әйтергә кирәк, балалар киемен табу бик кыен. Шул кино төшерәләр. Боронго традицион киемде бик һирәктәр әҙгенәләр тегә әлеге вакытта. Өченчеһенән, менә 4нче безнең номинация ул башкорт милли биҙәүестәре. Менә бында безнең ювелирҙар һәм әйтергә кирәк, осталар, бөтәһелә ювелир була алмай, менә һугып эшләгән төрле безнең милли биҙәктәр, биҙәүестәрҙе эшләгән осталар ярышы булһа, 4нчеһе ул безнең аксессуардар дип әйтәбез. Башкорт киеменә тулыландырыр өсөн төрле биҙәүестәр, ундайына менә шулык кашмау дип әйтәбез, түшелдерек, кайыш, кәмәр булу ихтимал, аяк киемдәре лә, баш киеме лә, шулык катын-кызлар һәм ир-егеттәр әйтергә аксессуарлары. Сынапта катын-кызларның биҙәүестәре, аксессуарлары бик популяр һуңғы вакытта. Буның өсөн байтаҡ ҡына эштәр эшләнде. Бына ир-егеттәр генә килгәндә, был йәһәттән ир-егеттәр уйланырға урын бар дип әйтәйек. Ысынлап та, менә һуңғы йылдарда әйтәһе килә,
Менә безнең Өфө калаһында селтәр төркеме инде 6 ел эшләп килә. Менә бында без башкорт хатын-кызлары, кызлар киемнәрен һәм аларның аксессуарларын булдырһак, менә Мәргән уксы 5 ел түгел ир-егеттәр киемен бергә менә үстереп киләләр. Аллага шөкер. Хәзер менә райондарда һәр береһе менә шул реконструкция дип әйтәбез инде. Ошо киемнәр менән булышлык итеп, гомумән башкорт милли киемен тергеҙеү менән булышкандар бихисап хәзер. Катнашырга теләүселәр күпме? Әле терәк белдерүселәр бармы? Әле яңарак кына без игълан иткәс, гомумән әле кәңәшләшәләр, нисегрәк гариза бирергә, ниндәйрәк материалды күрһәтергә дигән төрле яктап, төрле ердән шылтыраталар. Ул 3 этаптан тора безнең конкурс. Гаризалар кабул иттек, эштәрен кабул иттек. Артабанда аның хайлап алу туры бар. Менә бу хайлап алу турында без ошо эштәрне карайбыз. Унда без осталарның үзләрен дә сакырабыз. Кәрәк икән, һәр бер 5 көн самаһы караясакбыз аларны бүлеп, пандемияны без осырында шуңа артабанда 14-ндә без менә ошо хайлап алган иң шәп осталарны бүләкләйбез һәм аларның эштәрен дефиле формаһында күрһәтергә уйлайбыз инде аларга. Һәм еңүчеләрне игълан итәбез. Еңүчеләрне игълан итәбез, тәбрикләйбез. Гомумән менә шундай әйтергә кирәк форматта әле әйткәнбез. Декабрьдә нисегрәк бездә республикала булыр. Бәлки ул онлайн форматта булыр, я булмаһа ябык шундай нидә бөтә теге залды тултырып йымайһың бит инде. Шуңа ябык формала бәлки үтер. Анаһын инде күз күрер. Анаһын уга хәтлем күз күрер. Әлеге вакытта осталарның эштәрен без 30 ноябрьгә хәтлем кабул итәбез. Һәм адресты мөгәйендә интернеттан табырга була? Әлбәттә табырга була һәм бөтә менә шулык Инстаграмда, шуннан һоң ВКонтакте бәйләнештәр дип әйтәбез. Республика халык иҗады үзәгенең сайтында табырга мөмкин. Шунда ук положение, шунда ук гаризаның, заявканың нисек форматын һәм форматын да шулай әйтәм. Бу конкурсанттарны, осталарны кемдәр баһалай? Әлбәттә, жюри составының бөтәһендә әйтһәң кызык булмастыр. Бында безнең галимдар да бар, һәм осталар да бар, практиктар да бар. Шунлыктан төрле яклап баһалана. Төрле яклап һәм менә үзегез дә күрдегез бит инде 5 номинация, улар төрле. Шунлыктан менә һәр бер номинацияны билдәләгән һәм онда практик яктан да булышкан осталар һәм галимдар буласак. Бу конкурс һөҗүмтәһе буенча ниндидер йыйынтык бастыру күзалланмаймы? Чөнки шунда проблеманы осталар үзләре әйтә, безгә фәнни яктан нигезләнгән белем йетмәй, китаптар, йыйынтыктар йетмәй дип. Ысынлап та менә был бәйгенең иң төп өлеше менә ул ошо методик кулланмала сыгару. Чөнки безнең башкорт киеме шул хәтлем бай һәм һәр бер төбәктә уның үзенчәлектәре бар. Һәм бер генә районда алһак та онда бер 3 төрле аның әйтергә кирәк кием өлгеләре бар. Шунлыктан без ошо бәйгенең йомгаклау яһәтенән ошондай методик я булмаһа менә шундай методик бер кулланма эшләргә уебыз бар. Ни өчен бuna ошо милли киемнәрне бүген популярлаштыру кирәк? Чөнки менә милли кием ул безнең паспортыбыз дип әйтергә кирәк һәм кайда гына барһаң да иң тәүдә һинең киемеңә карайлар, киемеңә карап каршы алалар. Шулай бит. Шунлыктан менә бу безнең фестивальдә безнең башлыгыбыз Радиф Фарит улы күтәреп алды. Һәм Әминә Ивнеевна менә без берлектә менә ошо тамга бәйгеһен халыкка кайтарып, уны ягынан бергә халык менән тергезергә дигән ният белән барлыкка килтердек инде. Әйткәндәй, милли кием темаһы республикала оештырылган байтак кына фольклор байрамдарында ла сагылып килә. Бу яһәттән менә ошо көндәрдә үтәргә тиешле республика туй йолаһы видео конкурсы. Менә уның максаты һәм бурычларын да саклап үтәгез инде. Гомумән туй йолаһы исемле безнең йола фестивале ул республикала берәү генә.
Әйтергә кәрәк, шул ук милли кейем, йолаларҙы тергеҙеү йәһәтенән был да шәжәрә байрамы һымаҡ, шул ук мәргән уҡсы һымаҡ, шундай үҙебеҙҙең милли кейемдәрҙе лә тергеҙәбеҙ һәм йолаларҙы ла күрһәтәбеҙ. Ғөмүмән, туй йолаһы ул кешенең тыуынан алып үлгәнсә хәтлем битендә туй йолаһы, шунлыҡтан Өс туйы бар тиҙәр кешенең. Кешенең өс туйы тиҙәр, шуға теге алғанда туй йолаһы шул хәтлем ҙур тематикаһы менән. Шунлыҡтан беҙ быйыл Башҡортостанда быны иғлан иттек инде видеоконкурс форматында, һәм бында бөтә Башҡортостанда йәшәгән бөтә халыҡтар да ҡатнаша ала. Беҙ шулай итеп үҙебеҙҙең Башҡортостандағы туй йолаларында һаҡлап, традицион булған туй йолаларына өҫтөнлөк ҡараш менән уларҙы ла артабан үҫтереү йәһәтенән һәм яғынан ҡайтарып, ошо йолаларҙы кире ҡайтарыу йәһәтенән эшләнелгән бәйгеләрҙең береһе. Туй йолаһының видеоконкурсты 20-һендә ҡараясаҡбыҙ. Шаран районы администрацияһы менән берлектә беҙ ойошторабыҙ. Һәм 20-һендә шулай уҡ конференциялы буласаҡ. Ошо йолаларға бағышланған, ошо ерлектәге халыҡтың мәҙәниәте һәм йолалары тураһында. Бында һәр Башҡортостанда йәшәүсе һәр милләт вәкиле ҡатнаша ала. Башҡортостан ғына түгел, был асыҡ бәйге, шунлыҡтан Рәсәйҙең төбәгендә йәшәгән һәр беҙҙең милләттәштәр ҙә һәм Рәсәйҙә йәшәгән төрлө халыҡ та ҡатнаша ала. Шулай был конкурстың положение һәм республика халыҡ ижады үҙәге ойошторған башҡа конкурстарҙың да, тамға конкурсының да положениелары менән интернетта танышырға мөмкин. Беҙҙең республика халыҡ ижады үҙәгенең сайтында иң тәүҙә һеҙ мәғлүмәт ала алаһығыҙ. Унда телефондар бар. Әгәр ҙә һорауҙарығыҙ тыуһа, рәхим итеп шылтыратығыҙ, ҡатнашығыҙ, беҙ һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Республика халыҡ ижады үҙәгенең бүлек етәксеһе Гөлгөнә Баймырҙина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.